2012 елда татар дөньясы Туфан Миңнуллинны югалтты. Шуңа да шәршәмбе көнне Кабан күле буенда урнашкан бинада күрсәтелгән тамаша күңелле дә, моңсу да иде. Мулла спектаклен Эльвира Хөснетдинова карады. Данлыклы режиссер Марсель Сәлимҗановның туган көнендә премьера тәкъдим итү күркәм традиция. Ул 40 ел гомерен Камал театрына хезмәт итүгә багышлаган шәхес. Бу юлы нәкъ менә Туфан Миңнуллин пьесасын кую да көн кебек ачык иде. Әлеге иҗат тандемы никадәр әсәр сәхнәләштергән дә күпме халыкны сәнгатькә тарткан, уйланырга мәҗбүр иткән. Камал театрында драматургның 40-тан артык пьесасы куела. Татар сәнгатенең ике зур шәхесен үзенә күрә искә алу кичәсенә халык зал тутырып җыелды. Без инде Туфан Миңнуллинны режиссер буларак, язучы буларак халкыбыз бик хөрмәт итә һәм аның истәлегенә урам исемнәре кушу булды Казаныбызда, башка муниципаль шәһәрләрдә. Түбән Кама театры исемен, Туфан Миңнуллин исемен алды һәм күп кенә менә шундый истәлекле, аны саклый торган истәлекле карарлар кабул ителде. Инде менә аның спектакльләрен без тагын карарга килдек. Көтеп алган спектакль ничек иттереп Бикчантаев күрә икән. Бер авылга яшь мулла кайтып төшә һәм аптырашта кала. Биредә бызыклык, эчкечелек чәчәк ата, 18 яшендә тулмаган кызлар шешә белән дуслашкан. Мулла үзе дә авыл белән бик таныш түгел, шәһәрдә балалар йортында тәрбияләнгән. Әсфәндияр образын тудыручы Эмиль Талиповка рольгә керү җиңелләрдән булмый. Күп аятләр, сүрәләр өйрәнергә туры килә, мәдрәсәгә йөри. Бу роль башкаларыннан бик нык аерыла ди ул. Авыр менә хәзер арылды. Премьерага килеп җиткәч, эмоциональ арылы. Былай әзерлек белән килеп җиттек дип уйлыйм инде спектакльгә. Барыбер бу иман, дин катлаулы мәсьәлә. Бик күп сораулар туар инде. Менә хәзер көтәм инде шул сорауларны. Шул бу бик үзенчәлекле, бик четерекле мәсьәлә. Режиссер Фәрит Бикчантаев көчле рухлы көрәшче образын тудыру таләбе куя. Гадәттә мондый рольләрне идеаллаштырып биргә яратсалар, бу очракта мулла инде бары тик уңай образ гына түгел. Ул колониядә дә утырып чыккан, авылда төрмәдән кайткан тагын бер кеше, Эльбрус бар. Мөгаен чын милләтпәрвәр шәхес Туфан Миңнуллин аңа татар исемен махсус бирмәгәндер. Ул пьесаларда менә калган театрда куелган ничектер бер линия белән генә менә бандит ул теге шундай яшәке булырга тиеш, ни булырга тиеш. Ләкин һәрбер кешенең бит инде үзенең фикере бар, үзенең ничек дип әйтим, идеологиясы, үзенең фикере бар. Шуңа күрә бу роль миңа нәрсәсе белән кызык. Икеләнү дә бар Эльбрусның менә шул персонажын дип әйтик инде. Һәм үзенең характеры әлбәттә начар якта гына түгел, яхшы ягы да бар. Авыл халкы эшеп, динне онытып, имансызлык юлына кергән. Тик аеруча явызлар дип, аларны мондый юлга бастыручыларны атарга кирәк. Вәлиәхмәтнең мулла бабасын булгавыр заманнарда авылдан куганнар. Хәзер ул башкаларны эшертеп, бабасы өчен алып йөри. Менә бу мәхлукта бабасының гынахларын юып йөри. Спектакльдә театрның төрле буын актерлары уйный. Әйтик, Туфан Миңнуллинның күп әсәрләрендә уйнаган Равил Шәрәфине күреп сөенергә мөмкин. Кәмешми инде хәзер. Хәзбит фронтта эшләргә йөргән халык. Мулла пьесасы драматургның соңгы әсәрләреннән. 2006 елда ул Яңа татар пьесасы конкурсының махсус бүләгенә лаек булган. Әсәрне Минзәлә, Әтнә, Мәҗит Гафури исемендәге башкорт дәүләт театрлары сәхнәләштерә. Тик режиссер Фәрит Бикчантаев башкаларны кабатламый. Борчылган иде инде Фәрит Рифкатович аны баштан куймады, аны инде эш театр куйды. Бик ничек эшләп чыгар инде Фәриткә авыр булыр, чагыштыра бит инде кеше эш спектакль куйганнан соң нәрсә тагын кала, ничек куярга мөмкин тагын эш спектакль. Менә бит әле, менә дигән итеп спектакльне куеп чыкты. Башкортларның бөтенләй башка төрлерәк иде куелышы. Әтнәләрнеке әзрәк комедия сымак, көлебрәк каралды. Бу бик серьезный, бик авыр спектакль, бик күңелгә тия торган.
Пьесаны нәкъ менә хәзер куюда замана таләбе. Муллаларга булган һөҗүмнәрдән соң әсәргә яңача карыйсың. Туфан Миңнуллин авыл дип янып көйеп йөргән шәхес. Мулла аның авылларының үткәне, хәзергесе, киләчәге өчен борчылып, йөрәгеннән изеп язган әсәр иде. Үзе генә уйланып калмый ул, башкаларны да мәҗбүр итә. Тамашачы гына түгел, спектакль куярга алынган һәркемнең дөньяга карашы үзгәрә. Без бу әйберне куеп, мин шәхсән үзем өчен дә күп яңалыклар таптым. Мин күбрәк хәзер шушы дини китапларга укырга ябыштым, нәрсәдер кузгатты ул күңелдә. Минем уйлавымча, бу спектакльне карап чыккан кеше нәрсәдә булса уйлаячак. Инде самый главный, иң кирәге дип әйтүем, озын гомерле спектакль була күрсен. Пьеса тамашачы тарафынан җылы кабул ителде. Хәер, Туфан Миңнуллин әсәре белән башкача була да алмый. Татарлар, Казан.